Чираттагы кытлау хатыбыз Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең матур 6 яшьлек туган көнен батыр егет Зыйнетдинов Айрат Радик улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан бабакасы Рафаил Сабирович, әбикасы Наилә Сабировна, Насыровлар гаиләсе, Гөлнар Рафаиловна, Ришат Фатихович, Гөлназ һәм Риналь котлыйлар. Улыбыз, син безнең тормышка сафлык, ышаныч, бәхет алып килдең. Матур язда, табигать уяна башлаган чорда үзеңнең җиһанга килүеңне белдереп дөньяга аваз салдың. Хак Тәгалә дөньяга сине китерде. Җәй аеның матур таңында. Исем куштык сиңа, тел ачтырдык, җыр җырладык бишек янында. Балаларның булган бәхете, якыннарның йөрәк түреннән. Бу тормышка булган ышаныч, аталарның изге сүзеннән. Тормышыңда көтеп торсын сине якыннарның иркә назлары. Күңелеңдә калсын мәңгелеккә гомереңнең якты язлары. Балакайыбыз, бүген синең матур туган көнең. Ел сайын син үсә барасың. Бу тормышны олыларча аңлый башлыйсың. Без сиңа ихластан язмышыңда гел бәхетләргә генә күмелеп яшәвеңне телибез. Дусларың чыннар булсын, дошманнарга юлыкма балакайыбыз. Бел, авыр чагыңда да, шатлыгыңда да без бар синдә. Без сине чын күңелдән котлыйбыз һәм тормышыңда һәр вакыт кояш балкуын, көн сайын шатлык килеп торуын һәм мәктәп тормышы төрле күңеллекләр китерүен телибез. Шәхси мәнфәгатьләреңдә һәр вакыт уңыш һәм югары казанышлар көтсен сине. Әнкәеңнең күз нуры булып, барыбызны да шатландырып яшә. Аныгыбызны кычып алган чакта күңелебездә шатлык уяна. Тормышыбызның асыл бизәге дим, һәр вакытта кычып мин аңа. Ничек инде үлеп яратмаска, баламның бит татлы баласы. Я бер Аллам, насыйп ит үзенә матур юлдан гына барасы. 6 яшьлек туган көнең, шатлыкка тулган көнең, аваз салып бу дөньяга мин килдем дигән көнең. Барысы да әйбәт булсын, гел елмаеп син яшә. Бары яхшы дуслар гына булсын синең янәшә. Кадерле Айрат, без якыннарыңның бар изге теләкләренә кушылып, бүләккә матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп, алайда, бәхетле бул балакай.